30 ел элек Бөтен дөнья татар конгрессы төзелү бөтен дөнья татарлары өчен уникаль, бик кирәк һәм бик мөһим эш булып торды. Иң беренче чиратта әйтәсем килә, бу безнең барыбызны да берләштерү өчен шушындый бер орган булды. Һәм мин менә бу 30 еллык тарихны 3 этапка бүләр идем. Беренче этап, анда 3 этапта 3 төрле җитәкче булды. Һәм иң беренче җитәкчебез Илдус Ризакович Тагиров бу оешманы юридик яктан һәм рәсмиләштерү ягыннан һәм бөтен дөньяда таныту ягыннан үзеннән бик зур фәнни нигезгә салган кеше һәм үзеннән бик зур өлеш көткән кеше. Һәм инде икенче җитәкчебез, икенче 10 еллыкта, 15 елга дип әйтегендә, Ринат Зинурович Закиров Бөтен татар конгрессын гамәлгә кертү, гамәли эшләр башкару буенча үзеннән бик зур өлеш көтте. Һәм безне барлык төбәкләрдә яшәүче, дөньяда яшәүче татарларны берләштереп, ул үзенә күрә менә безнең барыбызга да гамәли ярдәм күрсәтте. Артистлар җибәрү дисеңме, төрле милли бәйрәмнәрне зур дәрәҗәдә үткәрү дисеңме, һәм үзеннән шундый зур инициативалар кертү дисеңме. Ринат Зинурович Закировның бу өлкәдә эше бик куәтле барды. Һәм инде менә соңгы җитәкче, анда милли шура төзелү. Милли шураның җитәкчесе итеп дәүләт хезмәткәре куелу һәм ул дәүләт хезмәткәренең ул теге иҗтимагый оешмадан дәүләт югарылыгына күтәрү, барлык төбәкләрдә яшәүче татарларның дәрәҗәсен, аларның эшен энтузиазм дәрәҗәсеннән күтәрде менә шушы дәүләт югарылыгына. Һәм дөнья конгрессын иҗтимагый оешма итеп кенә карамыйлар хәзер. Татарстан Республикасының дәүләт дәрәҗәсендә очрашу урыны итеп карыйлар һәм безнең татарларны, читтә яшәүче татарларны, аларның мәнфәгатьләрен, аларның ихтыяҗларын урындагы хөкүмәт, хакимият органнарына җиткерү өчен бу бик зур чара булды. Моны әйтеп бетереп тә, аңлап бетереп тә, әле безнең күпләребез аңлап та бетерми торгандыр. Минем фикеремчә, менә бу Василий Шайхаразиевның бөтен төбәкләргә йөреп, хөкүмәт җитәкчеләре белән очрашып, аларга татарларның ихтыяҗларын җиткереп һәм татарларны тагын да танытып, аларның төрле чараларын хөкүмәт дәрәҗәсенә күтәрүе бу инде тагын да зур үсеш баскычы булып тора. Киләчәктә дә татар милләтенең абруе үсәр, татарларыбыз сакланыр һәм дөнья дәрәҗәсендә без татарлар шулай бердәм булып яшәрбез дип ышанам. Минем фикеремчә, беләсезме, безгә телне саклап калу буенча эшне көчәйтергә кирәк. Һәм урындагы татар авылларында мәктәпләрне саклап калу буенча, авылларны үстерү буенча, авыллар татарның бишеге, әмма бу татарлар авылда гына бикләнеп ятарга һәм җигелеп авыл хезмәтен генә башкарып яшәсеннәр дигән сүз түгел. Авылларның икътисади дәрәҗәсен үстереп, аларны шәһәр тормышыннан да комфортлырак итеп, җирне яшәтеп, җирне халыкны туендыра торган көч икәнен искә төшереп, шушындый хезмәтләрне булдырырга кирәк. Һәм безнең яшьләребезне татар милләтенә күбрәк тартырга кирәк, татар гаиләләрен күбрәк булдырырга кирәк. Бу әле эшләнәсе эшләр бихисап. Шуңа күрә мин уйлыйм, конгресс киләчәктә дә бу эшләрне дәвам итәр.